Ey Matrunakayım, janыкayым, кірдіңмі? Әйдә, кел әлі, кел, кір әлі, кір. Сөйлер айбырым көп сеңа, кір, әйдә сөйлейм. Нәрсе хәлләрің? Болай. Йөрисеңме, әкрен? Йөрим, әкрен. Ярар. Әнә минекеләр приехали. Шулар белән мәшкилдем әле. Ey, сен гел мәш килдең инде шулар белән. 28 бөртек кенә бит алар синең. Синекеләр нәрсә алып кайтканнар соң күчтәнәчкә? Шәрифкәем. Приехали все вместе. 2 кило пряник привезли только. Шулаймы? Машалла. Ты знаешь, вот они сейчас всю картошку, анда кишерләрне, кәбестәне выкопают, арта увезут себе в город. Ярар, нишләтәсең? Алар өчен тырышабыз бит. Ашасыннар, исән сау булсыннар инде шул инде. Синең тазалыклар ничексең, Андреевна? Шатанлап торасың, килгәндә күрдем. Да вот нога что-то попаливает, одну ногу вот налево уводит. Шулаймы? Нәрсә имкән алалай. Слушай, Андреевна, вот что мен сиңа скажу. Мин бит фуншуйга утырдым. Нәрсәгә утырдың? Фуншуйга, фуншуй. Нәрсә? Эй, шунфуймы, шунда фуншуймы, шул инде бер тирә. Боже мой, что такое фушуй? Мәтрүнә, минем дә бит проблемалар бар ие. Бәдрәфне фуншуй буенча урыннан күчереп салган ик Мәхмүд белән эшләр китте ходка малай. Акута күчереп салдыгыз сез аны? Соң сезнең бакчага салдык бит инде. Әйтәм, минем проблемалар появились. Йогага язылдым, йогага, әйе. Йога? Йога? Заболела, что ли? Йога турган шермәллә? Йокла инде утыр әле, Мәтрүнә, син бигрәк инде. Менә, допустим, иртән торам да, я дип кирелеп җибәрәм. Рәхәт булып кала. Энергия җыям мин, энергия, аңлыйсыңмы, Мәтрүнә? Ничего себе? Әйтәм мин, энержайзер кебек син. Син, Андреевна, минем кебек шылак ясатып кара. Шылак! Шулай да бөтен дөнья мусором завалила. Ниде шылак? Эй, Мәтрүнә, син динозавр кебек инде бөтенләй. Тырнагыңны буяп кара ди. Шылак белән. Нинди матур чыга. Беләсеңме соң, Мәтрүнә? Мин бит бигрәк модныймын шундай. Йога белән дә шөгыльләнәм, фуншуйларда калмыйм миннән. Менә мин Зифа күрше, һаман берәр күлмәгемне күреп ала да кабатлый да, шундый юкны тегеп кия малай. Теге чакта исеңдәме, әле Коръән ашында бергә утырган идек. Минем кебек күлмәк тектереп килгән малай. Уятта жук малай. Эй, син 100 граммга кирдеңме әле бүген? 100 грамм? Юк, кирмәдем. Менә кирип чыгыйк әле Уразованың Инстаграмы кызык бит. Анда аны да кабатлап жанын алалар тегенең. Әйдә кирип чәй ичеп чыгарбыз. Әйдә, бердә борчылма, хәзер сине дә лишитәбез. Хәзер.